Сәлем кызлар, малайлар. Сіз әкиет тыңларға әзірме? Дуслар, сізге нинди әкиетлер ошый? Миңа тылсымлы әкиятләр ошый. Чөнки анда тылсымлы башмакларны киеп очарга була. Тылсымлы лампа бөтен синең теләгеңне үти ала. Миңа хайваннар турында әкиятләр ошый. Миңа куян һәм керпе, төлке турында әкиятләр ошый. Чөнки алар безнең кебек сөйләшәләр. Менә күрдегезме, дусларым? Һәр кемнең үз теләге. Бүген мин сезгә япон халык әкиятен сөйләячәкмен. 40 шабаталы 40 аяк турында булачак ул әкият. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Бер кичне шикерткәләр бергәләп җыелышканнар. Рәхәтләнеп сайраганнар, шатланганнар, уйнаганнар, күңел ачканнар. Кинәт шулай күңел ачканда бер шикерткә авыртыдан кычкырып җибәрә. Ой, уф, башым ничек авырта. Шикерткәләр аптырашып калганнар. Ни эшлисең? Тизрәк табиб чакырырга кирәк. Табиб янына кемне җибәрү турында сүз купкач, арада бәхәс башланган. Бәхәсләшкәннәр булар. Шуннан соң арада иң акыллы һәм өлкән шикерткә булай дигән. Табиб тизрәк килсен дисәгез, аның артыннан 40 аякны җибәрергә кирәк. Аның аягы 40 булгач, ул тиз генә табиб янына барып җитер дә, аны алып та килер. 40 аякны юнга чыгырга күндергәч, алар тагын авыру шикерткә янына җыелганнар. Ә ул бичара һаман саташа, ыңгыраша. Табиб һаман юк та юк. Кая йөри икәнсең инде бу 40 аяк? Нишләп табиб һаман юк? Дип борчылышканнар шикерткәләр. Аптырагач, алар 40 аяк кайтып килми микән әле дип баскыч төбенә чыгарга булганнар. Карасалар, 40 аяк һаман баскычта утыра икән. Янәшәсендә дистәләгән аяк киеме, шабаталар тезелешеп ята икән. Кая, табибне алып килдеңме? Дип сораганнар шикерткәләр. Әллә күрмисезме? 21-нче шабатамны киям бит әле. Киеп бетерәм дә, юлга чыгам. Шикерткәләр 40 аякка карап аптырашып торганнар да тизрәк табибка үзләре йөгергәннәр. 40 аяк, 40 шабатасын кигәнче, шикерткә 40 тапкыр барып килгән, дип юкка гына әйтмиләр борынгылар. Менә шулай, дусларым, ә бүгенгә шулар. Сезнең арагызда да әкиятчеләр булса, сез әкиятләрегезне Шаян ТВ почтасына җибәрегез. Ә мин аларның иң яхшыларын сезгә дә сөйләрмен. Сау булыгыз!